Мин координатор булам, мин үзем Казаннан тумыштан тудым, укыдым һәм монда 10 ел яшим Мәскәүдә. Үзем IT сферасында һәм бу штаб татар дигән оешмада координатор булам. Безнең бик күп чаралар уза, безнең якшәмбе яшьләр инде ул иң популяр, сезнең өчен, студентлар өчен шундый кичәләр уздырабыз. Тагын безнең рәхәт оешмасы бар, алар белән бергәләп без мәсәлән, менә 17 февраль безнең ярату темасына вечеринка узачак. Анда сез барасыгыз килсә, аның турында чатка җибәрермен информацияны. Все есть в чате, безнең чат бар, студентлар өчен. Бөтенегез дә бармы шул чатта? Надеюсь, все есть в чате, который студенческий чат. Да, если у кого-то нет, давайте подходите, не стесняйтесь, мы всех добавим. Там как раз информация для встреч, которые будут здесь, которые будут еще помимо штаба в других местах. Вот Юсуф сегодня рассказывает, что есть еще и другие мероприятия помимо штабовских. Также у нас проходят мероприятия помимо штаба. У нас, например, каждую среду проходит татарская мафия. Можно тоже присоединиться. Это уже в антикафе на Алексеевской. Знаете, наверное, то, что у нас очень татарская комьюнити в Москве очень активно, очень много разных мероприятий. Есть дом Асадулаева на Малом Татарском переулке, дом 8, там тоже проходит очень много мероприятий. Дуслар, очень много зависит от вас. Также, чтобы вы были активны в Москве, мы призываем вас, что вы о себе тоже какой-то след оставляли и за собой, да. Если у вас есть какие-то предложения, какие-то хотения, то, что провести здесь или что-то какое-то организовать, вот сегодня как раз наш активист Шангараев Юсуф расскажет про то, как быть активным в Москве. Да? Мы каждый раз стараемся привлекать новых интересных спикеров. Вот именно сегодня Юсуф уже давно, и я его привлекаю, говорю, давай расскажи, привлекай молодежь, чтобы они тоже были активны. И чтобы каждый из вас тоже принимал активное участие в жизни татарской, татаро-башкирской молодежи в Москве. Потому что это, конечно же, все делается для вас. Эти встречи тоже проводятся для вас. Для того, чтобы вы общались, знакомились, чтобы у вас были новые проекты. Чтобы, конечно же, знакомились, помогали друг другу. И вы тоже давали от себя что-то нашему сообществу тоже. Вот у нас скоро будут ифтары, знаете, да. У нас сегодня Хафиз прочитает Коран перед нашим ужином. Юсуф она тоже скажет. И в любом случае вас привлекают к активности. У нас есть телеграм-чат, у нас есть инстаграм, у нас есть YouTube канал. Вот Руслан у нас снимает видео, ролики. Если у вас есть какие-то предложения, какие-то активности, мы только за. Пишите, вообще в чате пишите свои предложения. Вот. И также, конечно же, все начинается с вас. Если вы элементарно даже сегодня в Инстаграме выложите информацию, то что вот в штабе прошел вечер, это же плюс к вам, к вашей активности, это то, что вы активничаете, татарская молодежь в Москве. Гүлнар апа, бик зур рәхмәт. Миңа бераз сезнең белән танышып китәргә, сезнең белән сөйләшергә һәм үзем турында сөйләргә мөмкинлек биргәнегез өчен. Менә минем исемем Шангараев Юсуф, мин Мәскәүдә инде 2нче ел Высшая школа экономики укыйм, халыкара мөнәсәбәт, ягъни международное отношение бакалавриатында. Менә нәкъ получается 3 семестр элек мин менә монда килдем, беренче тапкыр Мәскәүгә, Казанский вокзалда бер чумадан әйбер, бер сумка, анда әби биргән күкәйләр, анда всякий тавыклар, ниләр, бөтенесе әбинең, әтиянең дугалары белән монда килдем. Һәм минем монда бер нәрсә юк иде. Аңлыйсызмы? Менә мин кирдем, менә бу 15 миллионлык шәһәргә кирдем, монда беренче дустан тыш беркемне дә белмим, Университет бар, син университетта беркемгә дә кирәк түгел син. Мәктәптә анда без артында жюрилар, анда укытучы жюри, әйдә олимпиадада катнашабыз, әйдә бәйгедә катнашабыз, әйдә сочинение язабыз, әйдә тегесе, әйдә монысы, монда алай түгел. Аңлыйсызмы? Монда сезгә беркемгә дә монда наблюдички китерми, штаб татардан тыш, Менә һәм башка актив татар җәмгыятьләреннән тыш. Менә мин монда килдем,
Һәм менә миңа шул ук мәлне миңа татар теле, татар җәмгыяте, ягъни татар обществосы кирәк булганын мин бер мизгелдә генә, бер моментта гына аңладым. Килдем дә шул вокзалдан сразу сиздем, миңа татарлык җитми. Безнең күпчелегебез Татарстаннан, Башкортстаннан, башка татар төбәкләреннән, ягъни регионнарыннан, әйме? Һәм анда без күпчелек. Без анда бар. Анда безнең мәчетләребез, центрларыбыз, укытучыларыбыз анда татар телен укыталар, әйме? Ә менә без монда киләбез дә кайтабыз, күчәбез төрле максатлар белән. Безнең монда андый мөхит юк. Әйме? Безнең монда какой-то нехватка кебек. Шул нехватка булганга күрә, безнең күпчелегебезнең ниндидер үзебезнең телебезгә кайту максатлары туа. Һәм менә мин ул әйберләрне эзли башладым. Штаб татарда, полпредствода, автономиядә, төрле җирләрдә төрле мөхит, төрле җәмәгать, төрле комьюнити. Һәм мин уйлый башладым. Минем дә университетында, үземнең высшая школа экономикада шундый җәмгыятьне, шундый комьюнитины, шундый мөхитне төзесе килүем турында. Менә шул җул турында бераз сөйләп алырмын. Әлеге моментта мин берничә студентлар, анда шундый яшьләр берләшмәсенең рәисе, ягъни руковожу несколькими общественными организациями. Менә алар турында бераз сөйләп алырмын. Беренчесе ул ВШЭдагы землячество. Мондагы күпчелек кеше студентлар, ансы билгеле. Һәм күпчелек, ягъни в большинстве вузов сезнең землячестволар бар. Һәм шушы землячестволарны күтәрү ул безнең чыннан да бик зур максат һәм бик зур мөмкинлек. Чөнки менә уйлап карагыз гына. Безнең Татарстаннан һәр елны монда меңләгән кешеләр китәләр. Сезнең университетларда меңләгән выпускниклар. Аңлыйсызмы? Һәм аларны җыю, алар белән аралашу сезнең өчен бик зур мөмкинлек. Чөнки менә сезнең алда, менә мәсәлән минем университетка 30 ел, әйме? Менә димәк 30 ел, 30 буын монда татарлар Татарстаннан башка җирләрдән шушы университетка керәләр, шуны бетерәләр, һәм сез алар белән аралашсагыз, сезнең өчен чыннан да бик зур мөмкинлекләр ачыла. Аңлыйсызмы? Без төрле выпускникларны, төрле спикерларны, төрле лидерларны, төрле бик актив кешеләрне чакырабыз. Алар белән аралашабыз. Бу безнең өчен бик зур мөмкинлек. Мәсәлән, без 3нче көнне, җомга көнне үзебезнең университетта Илдар хәзрәт Алиудиновны чакырдык, аның белән лекция уздырдык. Илдар хәзрәт Алиудинов ул гади кеше түгел. Аңлыйсызмы? Без гади студентлар, 2нче, 3нче, 4нче курс, нәкъ сезне кебек. Ләкин без актив булганга күрә, без зур кешеләргә чыгалабыз. Һәм алар белән аралаша, без үзебездә алга таба барабыз, уже әкрен карьерный лестница буенча менәбез. Мин монда кешеләрнең нигә килгәнен бик яхшы аңлыйм. Монда бит кешеләр просто кына килмиләр. Монда һәрбер кешенең ниндидер максаты бар, ниндидер хыялы, ниндидер dream или ничектер American dream, әйме? Менә бездә бар татар dream. Татар dream бездә бар, әйме? Менә без үз җирләребездә монда киләбез дә, бездә ниндидер максат бар, ниндидер хыял. Без бу дөньяда нәрсәдер үзгәртергә тырышабыз, аңлыйсызмы? Кемнеңдер ул медицинада яхшы доктор булу. Кемнең анда ниндидер тарихи вакыйга ясау. Кемнеңдер политик буласы килә, кемнеңдер нәрсә. Монда Мәскәүдә мөмкинлекләр бик зур. Татарлар өчен алар тагын да күбрәк. Булай карасак, безнең правительствода татарлар бик күп. Анда бөтен кеше Эльвираны Бюлюны белә, әйме? Марат Хуснуллинны белә. Ләкин алардан тышта бик күп төрле кешеләр бар. Һәм безнең өчен мөмкинлекләр чыннан да бик күп. Менә мин сезгә гарантия бирәм. Монда актив кеше бер кашан да батмас. Монда актив кешегә мөмкинлекләр гел бар. Менә штаб татар кебек, башка шундый җәмгыятьләр кебек, алар көтәләр генә яхшы актив кешеләр килүен. Менә мин Гөлнар апа янына бүген килдем, әйдәгез шулай эшләбез, әйдәгез болай эшләбез. Безгә сразу мөмкинлекләр бирәләр. Әйдәгез шулай, теләгегез булса, монысын уздырабыз. Теләгегез булса, монысын уздырабыз. Ясагыз гына. Һәм менә минем сезгә шундый посыл, шундый сорау, курыкпагыз. Алыгыз да эшләгез. Икенче проект турында сөйләп китим, китап җыеннары дигән әйбер. Китап җыеннары. Мин татар әдәбиятын бик яратам. Габдулла Тукай, Абдулла Алиш, башка алар безнең йөзләгән, меңләгән, алар бик күп. Гаязов Исхакыйның шундый сәяси әсәрләре, шундый Туфан Миңнуллинның шундый хәзерге заман әсәрләре. Һәм без монда Мәскәүдә җыелабыз һәм шушы әдәбият белән танышабыз, әйме? Бер ел элек где-то без бу әйберне эшли башладык. Беренче җыенга 5 кеше килде. 5 кеше.
Bir мин, тагын bir оештыручы, Марсель Сенестаны беләсез монда йөрил, һәм тагын 3 кеше. Аңлыйсызмы? 5 кеше генә килде. Ләкин без шушы максатны, шушы фикерне ташламадык. Безнең максат булды һәм без алга таба бардык. Хәзер инде безнең чатта анда 170 кеше җыеннарга 20-30 кайвак кеше килә. Бик күп кеше йөри. Һәм без үзебезнең нишаны таптык һәм бу кичкенә генә әйбер, карасак ул безгә акча китермәйме? Акча китерми. Анда әле инде анда ризык һәрбер кеше үзе китерәйме? Ләкин ул безнең җәмгыятебез өчен шундый зур эш ул. Ул шундый зур мөмкинлек, сез кешеләр белән аралашасыз, үсәсез, менәме? Мин монда соңгы вакытта күп җиргә тырышам. Әйме? Сез белән аралашам, танышам, әйме? Һәм иншалла без әкрен-әкрен үзебез бергә нидер эшләр эшләшәбез, әйме? Кемдер анда инвестициялар эзли, аңа үзенең акчаларының инвестицияга җибәреп бара. Була. Кемдер сиңа подписываться итә дә, сез анда аралашасыз, анда тормыш буйлап бергә барасыз. Кемдер монда үзенә хатын таба, кемдер ир таба, аңлыйсызмы? Шундый татарлар җәмгыяте ул бик мөһим әйбер. Без әкрен-әкрен үзебезнең шул мөхитне, шушы комьюнитины таратырга һәм киңәйтергә тырышырга тиешбез. Бу безнең изге вазифабыз. Өченче. Алга таба, болай карасаң, менә монсы татарлар белән карьерага урын кирәк бит, әйме? Бу бит акча китерми, әйме? Акча китерми бит, билгеле. Китерә ала, ләкин бигү китерми. Алга таба әйтәм, сез татарлар белән мондый обычный безнең общий җәмгыятьләр белән өйрәнгән әйберләрне сез башка җәмгыятьләргә дә тарата аласыз. Мәсәлән, мин хәзер үземнең университеттагы Ближневосточный клубның алып барам. Ближневосточный клуб ул димәк без төрле исследовательләрне табабыз, алар белән лекциялар уздырабыз, круглый столлар, чаралар алып барабыз тегесе монысы. То, что вы научились делать на маленьком уровне, на уровне татар, вы можете потом конвертировать на более высокий уровень. На более широкий уровень уже общемосковской аудитории. Аңлыйсызмы? Без монда өйрәнә алган әйберләрне без алга таба сата алабыз, өйрәтә алабыз һәм тарата алабыз. Өйрәтү һәм сату ул сезгә уже бер профессия. Менә монда бик күп кеше йөри, менә безгә эш кирәк, тегесе монысы кирәк. Менә сез нәрсәдер эшли белсәгез, сез уже хәзерге дөньяда эшли аласыз. Монда уже 4нче пунктка китәбез, бу безнең медиа дигән әйбер. Медиа. 4нче әйтәсе сүзем. Медиа ул бик мөһим әйбер. Хәзер сез бөтенегез беләсез, интернетта булмаган әйбер ул юк. Әйме? Менә монда видеолар төшерәләр, төрле рилслар ясыйлар, сторислар ясыйлар, һәм бу бик дөрес әйбер. Бу бик дөрес әйбер, чөнки без татарлыгыбыз турында, үзебезнең татарлар булуы турында, безнең җәмгыятебез турында башкаларга да сөйләргә тиешбез. Дусларыбызны чакырырга, туганнарыбызны, башка кешеләрне, бәлки безнең мөхитебез, безнең мәдәниятебез белән танышырга теләгән кешеләрне дә монда чакырырга кирәк. Чөнки бу кичкенә адым, һәрбер кичкенә адым безнең бөтен дөньядагы яңгыраган татар мөхитен тарата торган әйбер. Аңлыйсызмы? Безнең татар мәдәнияте, татар культурасы ул кичкенә генә түгел, ул местечковый түгел. Безгә кайбер дөрес булмаган кешеләр анда менә соңгы вакытта әллә инде Казанга нидер бер абыстай килде дә, сөйли башлады, менә сез татарлар ул әллә инде халык түгел дип. Ул дөрес фикер түгел ул. Бездәге язучылар, бездәге галимнәр, алар бөтен дөньядагы масштабта алар теге үз эшен күрсәтәләр. Без аның турында сөйләшергә, аңларга һәм белергә тиешбез. Без татарлар, безнең мөхитебез шәкшәк, анда гүбәдия, салкын чәй, анда сөтле чәй, андай әйберләр белән генә бетми. Наша татарская культура не ограничивается чак-чаком, губадьей, там, чаем, да, парой певиц, там, каким-то сериалом и так далее. Наша татарская культура – это глобальный проект, это основа идентичности, которая на самом деле имеет общий мировой глобальный уровень. Аңлыйсызмы? Безнең Татарстаннан да тыш татарлар бөтен җирдә бар. Финляндиядә, Польшада, бөтен җирләрдә. Һәм шул татар булуы, татарның үзенең шул идентичностен саклау, ул безнең изге вазифабыз һәм бик зур мөмкинлек. Без аны куллансак, без тормыш һәм безнең тормыш юлы буе без шушы татарлар белән аралаша үзебезгә ниндидер дуслар һәм җәмгыять таба алабыз. Аңлыйсызмы? Менә сез мәсәлән Якутиягә китсәгез, әйме? Анда кемдер нефтяной эш, или башка җирләргә, или башка җирләрдә. Анда да мондый мөхитләр, анда да мондый җәмгыятьләр, сообществоларны ясап була. Әйме? Менә бу китап җиннәре дигән әйбер, ул башта Казанда ачылды ул. Казанда ачылды. Без аны алдык та монда ачтык. Хәзер безнең башка шәһәрләрдә дә ачылырга максатлар бар. Татарлар Екатеринбургта, Уралда, башка Сибир юлларда, Крымда, бөтен җирдә бар. Аңлыйсызмы? Һәм бу шундый
ниндидер теге визитный карточка кебек, аңлайсызмы? Менә сез кая гына бармасагыз да, сез үзегезгә дуслар таба аласыз. Мин Төркия турында әйтмим дә инде. Минемчә хәзер Төркиядә Татарстаннан күбрәк татарлар яши. Анда татарлар просто меңләгән, миллионлаган, анда бер шәһәр бар, просто анда чисто татарский вывескалар, анда вообще безнең как бы это теге Минзәләдәге кебек. Менә шуңа күрә ул безнең татарский дрим. Әйтим бит инде. Бер American дрим, менә бездә бар татар дрим. Татар дрим ул безнең телебезне саклау, кешеләр белән аралашу һәм бергәләшеп проектлар ясау. Алга таба башка сорау. Мин аңлыйм, монда кайбер кеше мине аңламыйдыр. Безнең ача каршы бөтенебез татар телен белмибез, әйме? Ләкин татар булуы ул татар телен белү дигән сүз түгел. Кайберләребез әйе татар телен белмиләр. Ләкин без кичкенә генә адымнар ясасак та шул максатта татар телен бераз өйрәнер өчен, онытмас өчен ул барбер бик зур өлеш булачак һәм бик зур эш безнең татар юлында. Ләкин ярый, сез әле бераз ятладыгыз, әйме анда исәнләшә беләсез, сөйләшә аласыз, аңлыйсыз. Сез татар телен начар белсәгез дә, сез барбер татарлар. Менә шунысын аңларга кирәк. Сез барбер татарлар һәм сездә барбер шул геннар. Тел ул ген белән килми ул. Аңлыйсызмы? Сезнең әти-әниегез сезне өйрәтмәсә, сезгә мәктәптә татар телен өйрәтмәсәләр, сез барбер татар булып каласыз. Шушы җәмгыятьтә утырасыз. Аңлыйсызмы? Даже если вы не знаете татарского языка, вы такие же татары. Язык не передается по генам, это важно понимать. Несмотря на то, что язык не передается по генам, мы сохраняем свою идентичность и все равно должны и имеем право и все возможности для того, чтобы использовать это благо, которое у нас есть. Многие люди говорят о том, что язык это пережиток 20 века, о том, что в 21 веке, в век глобализации это все не нужно. Не слушайте этих людей. Ровно так же, как нам Всевышний даровал зрение, слух, возможность говорить, возможность стоять, возможность есть, возможность всего этого, нам также был дарован дар своего языка. Я вам честно скажу, вот у меня в руке книга Коран, да, она написана на арабском языке. Из-за того, что я знаю татарский язык, я получаю огромный буст в знании арабского языка. Татарский язык, вся литература, слово китаб, слово дерс, слово там учитель, это все взято из арабских языков. Вы хотите учить турецкий язык, вы получите гигантский буст за счет татарского языка. Учив турецкий язык всего 2 года, я работаю переводчиком с турецкого языка, потому что я знаю татарский язык, и это дает мне возможность сразу говорить и на татарском, и на турецком, и, возможно, на арабском, понимаете? Это огромный универсальный ключ. Татарский язык – это базовый тюркский язык. Вчера у нас в университете как раз-таки проходила игра, на которую пришли 10 различных клубов. Турецкий, тувинский, таджикский, азербайджанский, там кыргызский, казахский, да? Там разные. И зная татарский язык, мы угадывали огромное количество слов, которые было из других языков, казалось бы. Но мы просто понимали по логике, потому что в татарском языке эти слова идут ровно такими же, понимаете? Это огромная возможность нам, сохраняя свой язык, изучать и другие языки. Это огромный буст для развития нашей карьеры. Только задумайтесь о том, что насколько много курсов есть по английскому языку, да? Мы готовы часами в университете учить французский язык, итальянский, да, и так далее, какой бы вы язык ни учили. В меди учат латынь, там, сутками просто, там, вот эти фразы, да, и так далее, латынь. Но неужели мы не можем уделить, я говорю, хотя бы, и мне жалко говорить, что хотя бы столько же времени, сколько мы учим другие языки для того, чтобы учить свой родной язык. Неужели другие языки иностранные, языки людей, с которыми мы не факт, что встретимся, которые никогда не сделают нас такими же родными, как наши родственники, неужели нам жалко потратить время для того, чтобы учить свой язык? Вот, шундай сұрау менің сізге, жәмәғат, шуңа күрә, әлемге не гружу, бірінші шаратта актив болуға керек. Менә сіз бір нендей кішкене генә әйбер эшләсәгез дә, кішкене генә әйбер үзегезнең җәмәгать өчен, сез бәлкем башкаларны да тартачаксыз. Менә мин монда мәсәлән киләм, сезнең белән аралашам, менә хотя бы 1-2 кеше 3, 4, 5, 6, 7 булса да, ниндидер кішкене генә адым ясаса үзебезнең телебез саклау өчен, башкалар өчен ниндидер зур әйбер эшләр өчен булса, мин шиксез бик шат булырмын, аңлыйсызмы? Чөнки үз сүземне әкрен-әкрен бетерә башлыйм. Бер айдан соң изге ай башлана. Рамадан айы. Монда әлхәмдүлилләh ифтарлар уза, теге елда монда 14 ифтар узды. Мәскәүдә төрле җәмәгатьләр, анда автономия, полпредство, анда там ТКЦ, башка университетлар,
түрлі просто спонсорлар бик күп шаралар уздыралар. Рамадан айында түрлі ифтарлар уздырдык. Һәм менә шушы дин күп кешегә ерак ул. Анысын без аңлыйбыз. Ләкин уйлап кына карагыз. Безнең татар халыгы, булай карасагыз, Россия эчендә иң яхшы сакланган халык. Касым татарлары бар иде. Алар меңләгән иделек, аларның үз җирләре бар иде. Алардан 1000 кеше калды. Кырым татарларына үз республикасы юк. Әйме? Башка җирләрдә бик авыр хәләт. Безнең Татарстанда һәм аның якта тирә-яктагы төбәкләргә, регионнарга татар телен саклауга дин бик зур тәэсир итте. Чөнки дин аша безнең халык шушы мөхитне, шушы телне һәм культураны саклый алды. Аңлыйсызмы? Безне патшалар заманында, менә мин тарихны бик күп укыйм, бу монда әле инде теге пропаганда түгел, националистик роза түгел, ләкин патшалар заманында, царьлар заманында бик зур, бик авыр законнар иде. Мәсәлән, уйлап кына карагыз, анда 16-нчы гасырларда мәчет 16-нчы, 17-нче, 18-нче гасырның ахырына кадәр мәчетләр салырга ярамый иде. Ярамый мәчетләр. Ярамый, просто ярамый. Салсагыз аны җимерәләр, әйме? Әкертен бераз рөхсәтләр бирә башладылар. Советтар вакытында яңадан шушы әйберләр башланды. Мәчетләрне сүтәләр, әйме? Бетерәләр, тегеп нитәләр. Ләкин без аны саклый алдык. Без телне дә, динне дә саклый алдык. Һәм без аны таратабыз. Һәм бу бик зур эш, җәмәгать. Әлхәмдүлилләh дип әйтергә кирәк. Без татарлар, безнең бабаларыбыз ул әйберләрне безнең өчен сакладылар. Һәм безнең изге вазифабыз аларны башка буыннарга таратырга. Соңгы сөйлис әйберем шәҗәрә дигән. Шәҗәрә. Шәҗәрә нәрсә булган беләсезме? Родословная. Да, родословная. Менә җәмәгать, бай караганда шәҗәрә, какой-то список бабайлар инде, әйме, тегесе монысы вроде карыйсың, бар идиләр, хәзер юк бит инде, хәзер бит алар безгә зарплата түләмиләр, безгә бит инде хәзер кирәк, әйме. Анда нәрсә булганы асы мөһим түгел. Менә минем әлхәмдүлилләh бар 15 буынга шәҗәрә. То есть на 15 коленей у нас есть родословная. Менә до Ивана Грозного. До Ивана Грозного наш семья есть родословная. Һәм без һәрберсен сакларга тырышабыз. Һәм шушы шәҗәрә булу миңа просто шуны наглядный күрсәтү, что менә минем туар өчен, менә мин 2 аяклы кеше, 15 буын кеше күпме эшләде. То есть для того, чтобы я родился, как минимум 15 поколений, а понятное дело, что еще и миллионы людей до меня жили, работали, трудились, терпели, воевали и так далее. Для того, чтобы я вот здесь вот сейчас стоял, что-то рассказывал, потом ходил, потом ел и так далее. Для того, чтобы я прожил свою жизнь, 15 поколений людей прожили свои жизни. Только задумайтесь об этом. Это если вот у меня 15 поколений, значит у вас столько же поколений, мы все одногодки. И 15 поколений людей работали для того, чтобы мы здесь что-то делали. Поэтому у меня главный посыл в том, чтобы мы не просто жили, а старались что-то оставить для потомков, для наших родственников, понимаете? Чтобы спустя 15 поколений какой-нибудь такой же Юсуф там какой-нибудь стоял и тоже что-то делал и говорил то, что вот у меня был прадедушка Юсуф, он тоже что-то делал, понимаете? Это настолько важно. Вот эти наши традиции, да, шәҗәрә, то, что мы всегда собираемся. Вот эти, знаете, татарский штаб, это уникальный проект, ни у одного народа в Москве такого нет. Там, мы вот часто говорим, да, то, что вот там даги там молодцы, да, вот они там ходят, да, у них там все там хорошо, да. Альхамдулилля, у нас лучше. Ни у кого нет такого мощного джамата, как у нас. Просто нам нужно вот эти людские ресурсы, которые у нас есть, направить в правильное русло. Если каждый будет делать по чуть-чуть, это же суммарно выйдет что-то большое. Правильно говорю? Правильно говорю? Конечно, правильно говорю. Конечно, я не сам это придумал, я это из книжек взял. Ну, у тебя такой умный, что ничего подобного. Вот. Поэтому, җәмәгать, рәхәтләнеп танышыйк, если сезгә берәр инде ярдәм кирәк. Мәсәлән, киңәш белән или менә бу клублар белән коллаборация или әллә инде шундай әйберләр ясыйсыз килсә, если вам нужна какая-то помощь, какая-то консультация по Москве, всегда можете меня звать. Я стараюсь помогать своим братьям, сестрам, которые чего-то пытаются здесь добиться, потому что в единстве сила, понимаете? Тут уже вот этот типичный пример Чингисхана, да, который я вот в прошлом году понял. Вот одна вилка, да, вот я ее сгибаю, да, вот легко, да. Вот если я возьму сразу 3 вилки, да, я уже не могу, уже всего 3. Вот видите, одну я сложил просто как не знаю что. Всего, да, извините, пока не видят, да. Но 3
3 это уже джамаат, это уже общество, понимаете? 3 я уже не могу сложить. Через колено смогу, да, но 5 я уже думаю не смогу через колено. А нас здесь сколько? 60, 70, иногда и 100, и 120. А всего нас здесь в Москве 1000 татар. 1000. Понимаете? Это очень большая возможность, Бигзур Мумкинлик. Поэтому, Бигзур Ахмад, хотел бы поделиться своим телеграм-каналом, чтобы тоже, да, подписывайтесь, да, чтобы продолжали общение. В случае чего пишите. Дальше, да, закинул в чат, поэтому, мне кажется, будет удобно. Я еще бы хотел сказать о том, что ведение таких вот вещей, как телеграм-канал, это очень такая мощная штука. В последнее время призываю всех друзей к этому, потому что мы можем помогать друг другу. Телеграм это очень большая неосвоенная ниша. Если вы посмотрите, там в Инстаграме есть огромное количество уже каких-то блогеров, да, там у них там миллионы подписчики и так далее, их сложно выбить. В Телеграме очень мало такого. Очень много среди нас есть ребят, которые могут много рассказать о себе, о своих проектах, помогать друг другу. Есть всякие сборы и так далее. Поэтому призываю вас максимальной активности общаться не только здесь, но и вне наших мероприятий. Вот, также попросили подарить священный Коран самой молодой мусульманке нашего джамаата, нашего штаб-татар, Самине. Құрған енді, самое главное. Бигзур Ахмад. Ага, ладно. Yaradan direk gönlü ortayınlar tırlaştı. Efeşeyler unutamamın yemin. Dünyanın irinlerinde payın çile gitti. Efeşeyler unutamamın yemin. Dünyanın irinlerinde payın çile gitti.
Yaşasın yaşlık hislerim Şelasın kuşlarsa Aşk düşmesin yüreğim Ekmeğe delirsa Eline beraber başlatmalı İnsan olarsın yüreğe Ömrüme kalben yürüsene Eline beraber başlatmalı İnsan olarsın yüreğe Ayrılığına kalben yürüsene Aşk yoluna yürek orada kalmaz sözü bakın Geçtiğinde şırda savaşlarda boşluklar sırlatmalar Bilmem durmuşlukmadı yanlardan en kalmış kesinlikle Öğretişin taşladı yakma Şerefsine karşı Aykıracaklar karnı bulvarına Yanlarıma denge alırlar Öğretişin taşladı yakma Şerefsine karşı Sibap şişlerimde beri gelemir nazar Muhterele yanarıma Yol bulsun canlarıma Zil otursan yanarıma Yol bulur canlarıma Yüzleri bekle korup gile bir silesin Gile bir kere desin gile bir silesin Muhterele yanarıma Yol bulsun canlarıma Aşkına saldım harap gitmesin Özgür suyu yakanın özgür sürmesin Uğderele yanarıma Yol bulsun canlarıma Sin otursan yanarıma Yol bulur canlarıma Uğderele yanarıma Yol bulsun canlarıma Sin otursan yanarıma Şeşek ve aktıman Yine güle vuran Güle sile gider Yine gelsin ayırda Şeşek ve aktıman Yine güle vuran Güle sile şırlayda Yine gelsin ayırda Akşamlar Yaşkası Yaşlıgı İldası Senin yaşlık yasın Unutma sile lazım Akşamlar Yaşkası yaşlıgı İldası Senin yaşlık yasın Unutma sile lazım Akbayında aklıma Seni kuruyan duygular Küçüklerde tanata Bunlar silip sataşa Akbayında aklıma Seni kuruyan duygular Küçüklerde tanata Bunlar silip sataşa Akşamlar yaşası Yaşlıgın İldası Senin yaşlık yazın Unutma seni lazım Akşamlar yaşası Yaşlıgın İldası Senin Unutma seni lazım
Yeah.